Тапшыруыбызның беренче сәламе Кузнецк шәһәренә аша. Бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшь тулу көнен Татар Кынады авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Кашаева Раилә Расим кызы каршылый. Аны ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан дуслары, Шабакаевлар гаиләсе, Мәстура, Амир, Рамил, Клеменовлар гаиләсе, Мәсүдә, Слава, Илья һәм Юля, Давыдовлар гаиләсе, Аниса, Ренат, Диана һәм Рамил кытлылар. Хатын-кызның 50 яше алтын вакыт җәмәгать. Балалары да үсеп җиткән, ир атын да канәгать. Канәгать, чөнки хатын-кыз кирәкле акыл туплый. Күп вакытта дәшми кала. Һәр вакыт ирен хуплый. Балалар да үсеп җитеп кул арасына керә. Оныклар сөеп хатын-кыз яратырга өйрәнә. Шуңа да бит 50 яшьтә мәхәббәтле күренә. Һәр чак кайда булса да ул компания түрендә. 50 яшьтә хатын-кызның алтын вакыты гына. Шушы яшьтә хатын-кызлар бик мәхәббәтле була. Менә инде безнең дә иң әйбәт дусларыбызның берсе шушы матур гомер вакытына җитте. Улы Руслан, кызы Юлияны башлы күзле итеп, ул бик матур әби булырга да өлгерде. Гомере буе сәүдә тармагында эшләгән дустыбыз үз тормышында да бик төгәл. Бар яктан да уңган, булган, акыллы, тыйнак, үрнәккә куярлык дустыбызны ихлас күңелдән котлыйбыз. Бәрәкәтле, озын гомер, ныклы сәламәтлек, тыныч, имин гаилә тормышы, балалар шатлыгы телибез. Барлык теләгән теләкләрең тормышка ашсын, ишекләрне кайгы җиле шакымасын. Киләчәктә дә эшләрең гел үргә менсен. Көн саен олы бәхет таты. Бергә аралашып, алда да матур гомерләр кичерик. Якын дустыбыз, синең туган көнгә бүләк итәбез шигырь юллары. Гел шатлыкта гына уссаң иде сикәлтәле тормыш юлларын. Бу тормышның дустым үз законы. Таләпләре аның бик кырыс. Табаласың икән бәхетеңне, югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнмидерләсен. Кояшлы көн телим сиңа дустым, болытларны куып, таратып, яшигәле алда гомер барда якын дуслар булып яратып. Хөрмәтле Раилә Расимовна, ихлас күңелдән дусларыгызның бар теләкләренә дә кушылабыз һәм алар сайлаган Әнвәр Нургалиев башкаруындагы дусларга дигән җырны сезгә бүләк итеп тапшырабыз. Бәхетле булыгыз. Димәк, ул бүген безнең арабызда. Айдагына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, чын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Чын дуслар өчен хәзер монда алкышлар.
Birge bulik, birden bulik, şırlap yaşık dostlarım. Sizning bilen bir köngeli, bulur ömür yollarım. Kaygıda da, şatlıkta da, turmuşta dostlar gerek. Ağır şakta altın kengeş, dostlardan bula bölek. Kaygıda da, şatlıkta da, turmuşta dostlar gerek. Ağır şakta altın kengeş, dostlardan bula bölek. Ağır şakta altın kengeş, dostlardan bula bölek. Dostlardan bula bölek.